Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, сез форсат тапшырын карыйсыз. 2022 елга кадәр санаулы көннәр калып бара. Туганнарны, дусларны нәрсә белән сөендергән? Минемчә, имбирле пряникләр менә дигән бүләк. Бүген оста кулы Түбән Камала Лилия Гатауллина әлеге тәмтымнарны ясау серләре белән уртаклаша. Исәнмесез, Лилия? Исәнмесез. Якынлашып килүче яңа еллар белән сезне. Рәхмәт, сезне дә шулай ук. Менә иң элек сөйләп китсәгез, әлеге шөгыль белән кайчан кызыксына башладыгыз? Бу шөгыль белән где-то бер 4 ел электр инде. Башта торт белән шөгыльләнә башладым. Ә ул тортларны бизәргә нәрсәдер кирәк, шуңа шул пряникләрне күрдем дә инде интернеттан. И шулай башланып китте. Ә беренче пряникыгызны хәтерлисезме? Әйе, алар бик, конечно, ямьсез иде. Хәзергеләр белән чагыштырганда инде, алар как бы простой тигән. Звездочкалар, ниләр, йолдызлар, сердечкалар, шундый. Ярар, бүген эшебезне нәрсәдән башлыйбыз? Шуны сөйләп китсәгез. Башта инде иң беренче камыр ясарга кирәк. Әйе. Камырны ясарга кирәк где-то 8 сәгать алдан. Желательно бер көн алдан. Аны кайнатып ясыйсың инде. Нәрсәләр салабыз? Салабыз бал, иң беренче, шикәр, корица, имбирь, порошок инде. Тагын аларны кайнатасың. Шулар кайнап шикәр эреп беткәчтен саласың сода. Яңадан саласың майны. Май эреп беткәчтен көтәсең инде камырның сунган. Шул суңгач саласың күкәй и он и басасың. Камырны ныгытып он белән тутырга кирәкми. Ул менә кулга алгачтан как будто кулдан агып төшәр кебек шундый состояние. И холодильникка куясың. Камыр где-то бер ай холодильникта сакланыр. Менә шундый камыр. Мин аны шулай вак-вак шариклар ясап куям, чтобы удобно было берничә пряникка җитәрлек итеп кенә. И ясар алдыннан где-то 10 минут алдан чыгарабыз да, и все, ясыйбыз. Әйдәгез, ясый башлыйк. Давайте. Монда бер 4-5 пряник чыга инде. Минем уклау шундый белекей генә. Специальный шул пряниклар өчен генә. Пряниклар белекей булгач, уклау да шундый дигән. Ул холодильниктан чыккан булгач, коты авыррак җыярга, конечно. И шунда и остында еще карарга кирәк. Ебешмәсен өчен. Потом пряникны алып булмаячак өстәлгә. Менә мондай пряникларның саклау вакыты ничә кадәр җитә? Ул менә теге составында бал булганга, где-то 6 ай. 6 ай. Ярый сакларга. Мин даже менә ради эксперимента жюри 1 ел саклап калдыгыз пакетка. Просто ул инде кибе, то что пряник булгачтан влагасы бетә аның. И кибе ул әзрәк.
әзірек шул ипи қырына или алма қырына қойсаң, ол сразу жұмшай. Бірнеше сағатқа қоясың. И шулай айтып, бір елдан соң жюри ошап қарадық, әйбәт еді. Міне бит. Эксперимент. Айрыша балалар яратып ашыйлардыр инде алар, немегез? Әйе. Мен өзім бик теге баллы ошарға яратмағаш ошым кетмей. Әйе. Но минекілер бракны күтіп тұралар инде. Брак болса, алар не? Толщинасы где-то шул 3-4-5 миллиметр боларға тиеш инде. Артық қалың тоже матур болмай. Хәзер менә формочкалар. Шулар белән кисәбез. Безнең бүген гадәти формалар түгел, немегез? Яңа ел формалар. Тематикасы шуңа елочка. Негез миндә Әйтегез сез берне. ясырым. Ага. Так. Монсында сезгә. Менә сразу менә бу тефлоновый коврик дип атала. Әйе, шуңа куеп барабыз, немегез? Так. И берәр домик ясарбыз, әйме? Әйдәгез. Лидия, менә сезнең шәмне имбирлы прәникләрне бүләк итү менә яңа елга гына түгел, башка бәйрәмнәргә дә бирергә була, шулай бит? Әйе. Туган көннәргә, особенно кешенең нәрсә белән шөгыльләнгәнен, нинди геройлар яраткан, Исәптә тотып инде, сорашасың да инде балачаганың особенно. И алар шул үз яраткан геройларын күргәч бик сөенәләр инде. Олар да сөенәдер әле мондай бүләккә. Әйе. Мин хәзер әнкәй гел сөйли, мин сине гел кухнядан куа идем динде. Менә каян килә димәк, әйе. Шайтып күлешәбез. Сез үзегез инде тормыш иптәшегез белән 3 бала тәрбиялисез, шулаймы? Әйе, алар ничек карыйлар менә сезнең бу шөгылегезгә дип әйтсәк? Алар поддерживают мине гел, особенно ирем. Ул гел миңа булыша. Ул поддерживать итмәсә, может, былай Барып чыкмас нәсәйдә. идемегез? Форсаттан файдаланып, аңа сәлам да җиткерә аласыз. Әйе, аңа сәлам. Аның әтиәниләре тоже булыша. Менә ул миңа нәрсә кирәк, алар гел табып җибәреп торалар миңа. Камырга свежий бал кирәк бит инде. Әйе. Шуны алар авыл җирендә торалар шуңа. Күкәй минем гел авылдан свежий. %80 градусқа где-то 8-10 минутқа қоябыз. Міне қазір 19 минут. Получается где-то 29 минутта шығарабыз. Он минут біздің өтті. Қазір шығарабыз. Эх, хуш исләре. Бигрәк матур Қойнар булганнар. шағында сразу уже ковриктан түшірге ярамай. Потому что біздің карамеллі бұл. Әкрен генә шулай аламыз. И қойнар шағында әйтәсің миңа Әйдәгез. болышырсың. Қазір мен шушы нелерді тишек түшірге керек. Біздің бетін бұл елочный украшение бұл. Әйе. Шайтып. Бұл жерін кесеміз.
Әйдіңіз. Мұны ясамайық тұр енді бұл кіші. Әйе. Так. Міне. Болды. Так, и менә бу неләргә себеп нәмдей бизеу деймін. Міне бұл конфет жейлеріне еміңіз? Әйе. Бизеу бойынша нендей вариантлар бар, Лилия? Оларны қойдан аларыз? Интернеттен қарайсыз ма? Әйе. Интернеттен қарайсыз мыңыз? Обычно инде глазур белән бизебез. Глазурны алдан ясап куябыз. Глазур тоже безнең где-то бер атна холодильникта сакланырга может. Глазурны нәрсе белән ясыйбыз? Глазурны ясыйбыз сахарный пудра. Сахарный пудраны тоже сойларга кирәк качественный. Мелкий помол буларга тиеш. И составында крахмал буларга тиеш. И кукейнең агы. И бер чайная ложка сироп глюкозы деп аталайды. Миксер белән взбиваем. Болгатқач, инде анан соң холодильникта торырга тиешме ул? Әйе, холодильникка торабыз, әйе, ул хранится в холодильнике. Безнең хәзер пряниклар суында. Хәзер бизәсәк тә була. Әйдәгез, нәрсә белән Безгә бизәбез? шуның өчен глазур кирәк була. Мин менә алдан әзерләп куйдым уже. Төрле төстән нинди. Уши шуның белән Әйе, бизәсез. нинди шуның белән бизибез. Бизәү өчен күпме вакыт кирәк булачак? Ну, смотря нинди пряник пешерәсең инде. Әйе. Үзеңнән тора инде. Да, әйе. Ярар, әйдәгез, Лилия. Лилия, безнең телевизор караучыларны якынлашып килүче яңа ел белән котлап китсәгез? Сезне барыгызны да якынлашып килүче яңа еллар белән котлыйм. Барыгызга да исәнлек, саулык, дөньялар тыныч булсын, стелләрегез мул булсын. Амин, рәхмәт сезгә, Лилия. Шундый эчтәлекле мастер-класс өчен сезгә бик зур рәхмәт. Бәйрәм белән сезне. Дуслар, карагыз әле безнең нинди матур чыршы. Мин сезгә исегезгә төшәм, сез форсат тапшырып карадыгыз. Без бүген оста кулы түбән камалы Лилия Гатауллинда кунакта булдык. Ул менә шундый имбирле пряниклар ясау серләре белән уртаклашты. Киләсе 2022 елга кадәр сау булыгыз.